Өч сыер да, ике башмак инде, бер бозау бәләкәй. Башмак шул бер яшьлекләр инде апалар бездә. Ансы, ансы нәрсә, иткә үстерәсезме? Иткә, Чаллыда тордык инде, балалар анда. Ансы безнең зур кө, зур сыер инде. Иң беренче Лашманнан алган идек. Калганнары Аның внучкалары, внуклары инде. Монда менә бәләкәй бозау, 4 айлык отдельно тора, безнең мишкә. Тавыклар тора инде. Кругом көтүләп көтүгә куймыйбыз шунда яланда менә ашыйлар чыгып. Әзрәк ет җиткәч инде. Ансы Дочка исемле безнең ни бер яшьлек болар икесе инде, берсе үгез, берсе тана. Ансы Йолдыз исемле безнең главный кормилец. Өчәр тапкыр савабыз шулай сөтне күп бирә инде. Пока 25-әр бирә, җәй көне 30-ар литр бирә шулай. Бөтен балалар шушында үсте инде, бәләкәйдән үк. Уйнап, нитеп, монда шаугыр килеп торадыр инде. Природный уголок булгач, ташларга да жалко бит теге. Рамил менә ярата авылны. Мин дә инде дә, мин балалар анда булгач, мин анда китәм бит. Башта көләләр инде, бу заманда кем авылга кайта. Хәзер наоборот мактыйлар. Молодец во время дип. Әйе. Теге эштәге коллегалар шулай. Сиңа рәхәт авылда, без менә подпись янында утырабыз, пенсия көтеп дип. Чәй эчәргә каймакка. Сдавать та итәбез әйбәт, хөкүмәткә. И сатам, кем сорый. Каймагын, маен, корт ясыйм, эремчек ясыйм. Кем сорый, сорый. Кайсы көнне 30, кайсы көнне 40. Былтыр 40 ие. Хәзер әле ой, сдавать итәбез побольше. Күбрәк. Кем сорый, шуны әйтәм. Белмим, кем авыр диеп саный инде. Мин әкренләп өйрәндем инде хәзер. Өйрәнәсең инде. Рамил әйтә, төзү, төзү эшеннән соң инде уңайрак.